Исән misiniz? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Гаилә сәламәтлеге сагында Ознакайда акушер-гинекологлар һәм хатын-кызлар советлары рәисләренең төбәк-ара конференциясе узды. İçtimai uyuşmalarının şuшы dini uyuşmalarının birge işlevlerin barısı da bir komanda bulup, bir zor komanda bulup aile saklığında duralar. Татар очрашуы. Әлмәтлеләр татар телен өйрәнә. Biz indi bugün birinci şiratda sənət turunda söyləşəbiz. Sənətin türləri turunda söyləşəbiz. Çünki bilgənigizcə bizim Əlmət şəhəri ulçunlab taban zor sənət үзәге булып тора. Эндуро ярышлары. Калабызда мотоспорт сөючеләр өчен зур бәйрәм үтте. Развивается он активно, этот вид спорта. Сейчас в группе состоят больше 400 человек. Ознакайда сәламәтлек саклау органнары, башкарма хакимият һәм хатын-кызлар иҗтимагый оешмаларының ведомство-ара хезмәттәшлеге турында акушер-гинекологлар һәм хатын-кызлар советлары рәисләренең төбәк-ара конференциясе узды. Очрашуда Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миннуллин, Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасы рәисе, Татарстан хатын-кызлары оешмасы рәисе Зилә Вәлиева, Башкортстан Республикасы Марий Эл, Ульяновск өлкәсе вәкилләре дә катнашты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Конференция гаилә сәламәтлеге сагында исеме астында узды. Очрашу шәһәрнең мәдәни үзәгеннән башланып китте. Шараның кунаклары табиблар, акушер-гинекологлар, хатын-кызлар иҗтимагый оешмалары вәкилләре. Биредә кунаклар иҗат каруселе түгәрәгенең эшчәнлеге белән таныштылар. Алга таба катнашучылар Сандугач балалар бакчасында булдылар. Шәһәрнең Никахлашу сараенда яшь әти-әниләр мәктәбе эшчәнлеген күрделәр. Гаилә паркында Ознакайның 100нче гаиләсе Альбина һәм Рамис Садретдиновлар һәм алтын туйларын билгеләп үтүче Гөлчәчәк һәм Уктияр Илюхиннар хөрмәтенә тантаналы чара узды. Соңыннан кунаклар шәһәр стадионында әти-әни мин спорт сөюче һәм дус гаилә бәйгесенең җиңүчеләрен күрә алдылар. Геройлар аллеясында акушерлык хезмәте үсешенә зур өлеш керткән табиб, социалистик хезмәт герое Газифә Хәсәншина бюстына чәчәкләр салынды. Чарада катнашучылар хатын-кызлар консультациясендә дә булдылар. Бүгенге программа бик насыщенный булды. Без шул тиклем матур гаилә хагында торган бала табу йортында социалистик хезмәт героенда күрдек. Уның бюстына сәскәләр халдык. Гаилә өчен оештырылган спорт сараларында катнаштык. Без ысынлап та Ознакай калаһында һәм бөтен республика, Татарстан Республикаһында барган гаилә хагына багышланган бик күп сараларга шаһит булып йөрибез. Без үзебезнең республикабызга бик матур тәҗрибә алып кайтырбыз дип уйлайбыз. Зур рәхмәт чакыруларына. Конференциянең пленар өлеше Тау яшьләр үзәгендә узды. Анда Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миннуллин да катнашты. Конференция — это, конечно, достаточно знаковое событие, особенно тематика взята такая самая актуальная, это женское здоровье. Утырышта акушер-гинекологлар, хатын-кызлар иҗтимагый оешмалары вәкилләре чыгышлары тыңланды. Актуаль мәсьәләләр хакында фикер алышынды. Татарстан хатын-кызлар оешмасы рәисе Зилә Вәлиева әлеге төбәк-ара чараның әһәмиятен ассызыклады. Ознакайда бергә шушындый бөтен муниципаль органнары белән иҗтимагый оешмаларның шушы dini uyuşmalarının birge işlevlerin barısı da bir komanda bulup, bir zor komanda bulup aile saklığında duralar. Yaşlılar bilen de işliler, yüklü hanımlar bilen de bütün 50 yıl bəxtli yaşayan ailelərinin də təcrübəsini yaşlarga күрсәтеп, şunday tərbiyəli iş bara. Минем уйлаемча, аның нәтиҗәләре әле тагы ныгый барыр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ай башыннан калабызда иҗат остаханәләре эшли башлады. Рәссамнарны һәм фикердәшләрне берләштерүче яңа арт-киңлек Татнефть компаниясенең стрит артны өйрәнү институты белән берлектәге проекты. Ул иҗади үсешкә яңа мөмкинлекләр ача.
Birinçilerden булып, биредә татар телен өйрәнү клубы эшли башлады. Аның турында тулырак Рәдифә Нугманова материалында. Остаханалар Татнефть предприятиеләренең берсенә караган элеккегә ремонт бокс бинасында эшли. Архитекторлар аны шактый уңайлы һәм заманча итеп ясаган. Оештыручылар урам сәнгате, традицион һәм яңа һөнәрләрне төбәгебез мәдәни тормышының мөһим өлеше дип саный. Шуңа күрә күп санлы кул эшләнмәләреннән тыш биредә татар теле дәресләре дә уза. Әлегә аны айга бер тапкыр планлаштырганнар. Шыганак исемле татарча сөйләм клубын Альбина Нургалиева һәм Инсаф Низамиев алып бара. Bizim уйлавыбызча, һәрбер кешенең эчендә үз чыганагы бар. Чыганак булырга мөмкин, мәдәни яктан дагы, чыганак булырга мөмкин мәгариф ягыннан дагы. Без инде бүген иң беренче чиратта сәнгать турында сөйләшәбез. Сәнгатьнең төрләре турында сөйләшәбез. Чөнки белгәнегезчә, безнең Әлмәт шәһәре ул чынлап тагын зур сәнгать үзәге булып тора. Безнең бүгенге җыелышка 15тән артык кеше язылды. Без бик шатбыз. Беренче очрашуга килүчеләр арасында Айгөл Әхмәдиева да бар. Инглиз теле укытучысы буларак сөйләм клубларының эшчәнлеге турында яхшы белә. Бирегә дә аны туган теленә булган мәхәббәт һәм кызыксыну алып килгән. Әлбәттә, һәрбер татар телен ярата торган кешегә, татар телендә сөйләшәсе килә торган кешегә монда килергә кирәк. Монда бик кызыклы. Һәм бөтен кешене көтеп калабыз. Безгә укытучылар безгә әйттеләр, бу клуб айга бер мәртәбә була икәнен. Бүгенге темабыз безнең сәнгать. Сәнгать темасы киң кырлы. Аның турында бер генә очрашуда сөйләп бетереп булмый ди оештыручылар. Шулай да башы бар икән, дәвамы һичшиксез булачак. Шыганак авторлары клуб нәтиҗәсе буларак сәнгать темасына кагылышлы татар сүзләре җыентыгын булдырырга җыена. Әлеге клубта без бөтен әлмәтлеләрне көтәбез һәм әлеге очрашуларда татар телендә сәнгать турында сөйләшергә дип планлаштырабыз. Темаларыбыз төрле булачак һәм ул темалар күбесенчә ачык остаханәләрнең темаларына бәйле булачак. Мәсәлән, Чубай ташы турындагы темага без дә усталарны чакырырга планлаштырабыз, белгечләрне чакырырга планлаштырабыз. Клуб утырышында катнашу өчен татар телен белү мәҗбүри түгел. Телне бераз аңлау яки аңларга теле омтылышы да җитә ди алар. Моннан тыш ачык остаханәләрдә келәм току технологиясе буенча интерьер предметлары, балчыктан сыннар, шүлмәк ясау остаханәләре, күннән эшләнмәләр ясарга өйрәнергә була. Чакырылган рәссамнардан зур программада булачак. Ай саен башка шәһәрләрдән кунаклар килеп, әлмәтлеләргә дә, резидентларга да остаханәләр уздырачаклар. Остаханәләрнең кайчан узачагын социаль челтәрдәге рәсми аккаунтларда белеп булачак. Рәдифә Нугманова, Ринас Валиев, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында фидакар хезмәт куйган юбилярларны хөрмәтләүләр матур бер гадәткә әверелгән. Шундый тәбрикләүләрне Гөлҗүдә Вафа кызы Музаффарова да кабул итте. 90 яшьлек юбиляр белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Аның тормыш юлы замандашлары кебек хезмәт белән үтә. Гомеренең бик күп елларын ул Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсендә эшләп, нефтьчеләрнең махсус киемнәрен юдырып үткәрә. Годовға келдім, 31 ел стиральщица болып эшләдем. Әйбәт эшләдем. Эшләгәнемне яраталар. Билия китерәләр җиделәргә. Алар килгәнчә мин уже 3 машина әйләнәдер. Бер үзем. Абидка кайтам, жарты стакан су эчәм дә китәм дә бөтен ишек алдына элгән кирләрне җыям, иптәшләр килүгә төреп куям әйбәтләп. Менә шулай булды. Гомер буе шулай эшләдем. 90 яшьлек юбилее белән котлап, аның янәшәсенә балалары, якыннары, җитәкчелек җыелды. Сәт итегез сезне бүген үзебезнең Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Зөфәр исеменнән, үзебезнең җитәкчеләребез, район депутатлары һәм барлык Азнакайлылар исеменнән сезне шушы матур тормыш бәйрәмегез, юбилеегыз белән котларга. Район башлыгының беренче урынбасары Роза Галиева шундый җылы теләкләр белән Гөлҗүдә апаның иңнәренә чәчәкле шәл яулык япты. Озын гомерле булу өчен хәрәкәт һәм дөньяны ярату кирәк дип саный Гөлҗүдә апа Музаффарова. Олы бәхетне ул балалар бәхете ди. Балаларым исән сау, Аллаһка шөкер. 4 балам, оныкларым Аллаһка шөкер, исән сау. Менә шул әле лайыклы ялга чыктым, ветеран труда. Онса да бер бәхет бит әле. Гөлҗүдә апа ире Наил абый белән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге шатлыгын да аның барлык балалары, 9 оныгы, 7 оныкчыгы уртаклаша. Гомер бәйрәмендә кызы Гөлнурның түр башында, мул табын артында каршылый ул. Она добрая у нас, она очень отзывчивая, помогает всем.
Ул бик мәрхәмәтле, ягымлы, һәркемгә ярдәмчел, хезмәт сөючән, бар эшне дә үзе башкара ул. Без дә аңа ошап, һәр эштә ирләрдән дә алда йөгерәбез. Мин аңа ныклы сәламәтлек, озын гомер телим. Алга таба да исән сау булуын телибез. Ул әле безгә бик кирәк. Еще хотим, чтобы она пожила у нас дальше, потому что она нам очень нужна. Гөлҗүдә Вафа кызы гаҗәеп шәхес. Төгәл зиһенле, хәрәкәтчән, бүген дә әле ул эшсез утырмый, урманга җиләк гөмбәгә йөреп кышка әзерли. Бер дә иренмичә йомшак башмаклар бәйли, энәгә җепне дә күзлексез саплап, кул эше белән шөгыльләнә. Оныклар тәрбияләшә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Телекомпания безнең туган көненә багышланган Алтын тавыш проекты үз сәләтеңне күрсәтү һәм сәхнәдән ләззәтләнеп алу өчен менә дигән мөмкинлек. Финалистларыбызның һәр кайсысы музыкага булган мәхәббәтнең яшь шикләре дә, музыкаль һөнәри белемнәре дә булмавын исбатлый. Ә без сезне талантлы артистларыбыз белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сүз Ләйсән Галиевага. Әлмәтнең Алтын тавышы телевизион проекты районыбызның талантлы кешеләрен үз куенына җыйды. Бу сезонда проект үзенең төрлелеге белән таң калдыра. Яшь талантлардан алып тәҗрибәле җырчыларга кадәр, шәһәр халкыннан алып авыл хезмәтчәннәренә кадәр. Араларында югары Мактама авылыннан Альберт Нуриев. Йөгрә кайтулары, юллар кабат сезгә алып кайта. Балачагым йөгреп каршы ала. Катнашучыбыз газель йөртүчесе булып эшли. Җырчы булырга хыялында да булмаган Ират 5 ел элек авыл клубында хатын-кызларны 8 март бәйрәме уңаеннан җыр белән котларга була. Һәм шуннан сәхнәгә, тамашачы хисләренә гашыйк булып кала. Авылның бер генә чарасына да чакырмый калмыйлар аны. Проектыбызда җырлыйсы җыры да туган авылы турында махсус үзе өчен язылган җыр. Яхшы кайф көтәм, яхшы эмоциялар. Шуны көтәм. Матур җырлаучылар күп. Без җиңер өчен килмәдек. Шул катнашыр өчен. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әтияни дип тә шу насыйп булсын һәр көнегә. Силей авылы кызы Гүзәл Сираева Алтын тавышка бер уйламаганда катнашырга була. Ике малай әнисе һәр вакыт иҗат белән мәшгуль. Үз куллары белән ювелир таштан беләзек, муенсалар ясап шөгыльләнә. Белеме буенча экономист булса да, һөнәрен иҗат белән бәйләргә хыяллана. Аның тарихы үз-үзеңне җиңү, җырны ярату һәм хыялыңа ышану турында. Әле бәләкәй чакта, мәктәп еллары вакытында әле выступать итәргә яратам инде. Җырлыйдым һәрбер бәйрәмнәрдә. Һәрбер концертларда җыраталар. Мин бик нык яратам татарча җырларын. Ул халыкчан җырларны, заманча җырларны бик яратам. Һәм шуңа күрә миңа эчтәлекле җырлар бик ошый. Рәхмәтлемен Ходаема дигән җырны җырлыйм. Ул җыр иң яраткан, иң кадерле әти-әниләребез турында бик мәгънәле җыр. Шуңа күрә ул җырны сайларга булдым. Әлмәтнең Алтын тавышы үз тамашачысын 25 июль көнне 19:40 телевизор экраннары каршысында көтеп кала. Калабызның экстрим паркында 200-дән артык эндуро сөюче җыелды. Берәүләр ярышты, икенчеләр якыннары өчен җан атты. Эндуро спорт түренең үзенчәлекләрен без дә ачыклап кайттык. Эндуро урманнарда, тауларда һәм кишүле җирләрдә махсус мотоциклларда узышу. Әлмәтлеләр һәм нефть башкаласы кунаклары бу спорт түре белән таныша. Профессионалларның мастер-классларын күреп, шөгыльләнүчеләр өчен мәҗбүри булган экипировка турында белә алды. При поддержке благотворительного фонда «Татнефть» в этом году... Татнефть компаниясе ярдәме белән быел бездә кешеләрне эндурога җәлеп итүгә юнәлдерелгән чаралар үткәрелә. Эндуро йөртү, техник җайланма, хәрәкәт иминлеге дәресләре. 14 сентябрьдә эндуро буенча Татарстан кубогының 5-нче этабы узачак. Будет проводиться 5-й этап Кубка Татарстана. Оештыручылар сүзләренчә, калабызда эндуро буенча мастер-класслар атна сайын, әмма торак форматта үткәрелә.
Развивается он активно, этот вид спорта. Сейчас в группе состоят больше 400 человек и будет набирать. Бу спорт түрі актив үсеште. Хәзер төркемдә 400-дән артык кеше тора һәм алга таба да активлык алачак. Эндуро спорты сәяхәт яхшы компания ягыннан зур мөмкинлек ача. Безнең максат әлеге спорт белән шөгыльләнү куркынычсыз булсын өчен билгеле бер кагыйдәләрне үтәргә кирәклеген җиткерү. Что нужно придерживаться определенных правил, чтобы катание происходило безопасно как и для них, так и для окружающих людей. Быелгы җәй кайбер катнашучылар өчен беренче тапкыр мотоцикл сезоны буларак кабул ителгән. Мәсәлән, Роберт Шакиров өчен бу эндуро буенча тәүге ярышлар. Я сегодня приехал на такие соревнования, наверное, первый раз. Опыт участия в соревнованиях у меня есть, но, правда, в другом спорте, в снегоходном. Мондый ярышларга беренче тапкыр килдем. Ярышларда катнашу тәҗрибәм бар, әмма башка спортта, кар машинасында. Моңа кадәр мотоциклда гына йөрдем. Аны йөртү таныклыгы җиһазларым бар, ләкин гомуми файдаланудагы юлларда, урман юлларында, сукмакларда йөрү минем өчен ят булды. Хәтта бераз куркыныч иде. Кышны алсаң, анда карга егыласың. Монда җир, ташлар һәм бу бераз кайгыру хисен уята. Такие внутренние тикеты. Күпләр эндуроны азатлык, аралашу һәм фикердәшләр белән янәшә булу мөмкинлеге өчен сайлый. Катаемся по соревнованиям по России. У нас был Вольск. Россия буенча ярышларда йөрибез. Әхлакый канәгатьләнү безнең кебек клубташларыбыз белән аралашу сөендерә. Фикердәшләрнең максаты мондый ачык ишекләр көннәрендә теләге булган һәркемгә бушлай йөрү мөмкинлеген бирү. Чтобы люди... Кешеләр кайдадыр трассада экипировкасыз гына йөрмәсеннәр иде. Күпләребез моны күрәбез һәм туктап, безгә килегез, зинһар шөгыльләнегез. Бездә турыдан-туры сайлау. Безнең адреналин клубына керергә мөмкинлек булачак дибез. Үзем картингист, 2 тәгәрмәчле техника белән танышкач, миңа бик ошады. Инде 5 ел мавыгам һәм шөгыльләнәм. В наш клуб Адреналин. Экстрим парк трассасы, өйрәнү стадионы. Анда теләгән һәркем мотоцикл белән идарә итүнең билгеле бер күнекмәләре булмаса да, килә, осталыгын арттыра, ярдәм сорый ала. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Булат Усманов, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.